Гимназиясы актив төрле грантларда, конкурсларда катнаша. Республика, район күләмендә, всероссийскийларда катнашып карыйбыз. Быел Кукмара районы главасы грантында катнашты. Шундый грантта 2 номинация буенча катнашты һәм СВОга ярдәм итү акциясе буенча дип аталган грантта җиңүгә иреште. Хәзерге вакытта актив шушы грантка җиһазлар алынды. Һәм инде балалар белән, әти-әниләр белән, коллективтагы актив гражданнар белән берлектә шушы грантны тормышка ашырып киләбез. Мен үзем Зур Кукмара авылындагы гараж төркеменең волонтерлык эшендә катнашып килдем. Шушы эшкә үзебезнең балалар үзебезгә ияреп эшли башладылар дагы. Мин шушы мәктәп җитәкчелегендә әйдә шушы эшне мәктәптә дәген башкарыйк әле дидем. Шушырдагы укучылар беренче сыйныфларда, бүтән сыйныфлардагы дагы әти-әниләр чыгып, мәдәният йортларында, татар кукмараларына барып, шушы эштә катнашалар. Һәм без бу эшне бик яратып мәктәптә дә башладык. Аннан инде шундый район хакимиятебезнең зур суммада проект барлыкка килде дигәч, бик теләп шушы проектка катнаштык. Һәм Алланың рәхмәте белән без монда җиңдек. Без менә сушилка алдык һәм анда без өрек, писүк, метрлы тукымага заказ бирдек. Алар килеп җитмәде. 3D принтеры асы килеп җитте. Алар бу көндә эшлиләр. Хәзер инде җәйкене безнең төп эшебез шушы чәйне тутыруга шимал әзерләүдә бара.